Орша шәһәреннән Казан арты каршы алабыз. Казан арты сәхнәдә, алкышларны жәлләмә. Бүген килдек бирегә, безне көлдерергә. Ильяс монда чыга, безне стоп дип туктата. Так, стоп! Менә әйттем мин сезгә. Җитте инде. Siz bit нәрсә җырлаганыгызны аңламыйсыз үзегез. Линар Яшин, менә кем үзенең нәрсә турында җырлаганын аңламый. Кая барра? Так, бу бит ярым финал. Безгә финалга үтәргә кирәк. Ильяс, син нигә шундый интонация белән сөйләшәсең? Ничек кулларыңны менә шулай куясың сине? Так, стоп! Нигә кисемесен кел бүлдерәсең? Динарди! Таныш булыгыз. Безнең командада хатын-кыз бар. Камилә? Камилә, мин сине бер күрүдән гашыйк булдым. Шуңа сезгә бер бүләгем бар. Балдак кайсы кулда? Ул кулда инде, син бит иләнгән. Блинтаны салырган канны бит инде. Зөлфәт! Зирләнеп чыккан инде. Менә Камилә һәр вакыт әзер. Рәхим ит. Язлар җиткәч чапак йомыркадан чыгалар сапсары шибиләр. Тормышлары ни белән бетәсен, күз алдына да китермиләр. Тызбыз чабып йөргән шибиләр, барбекюда селкенмиләр. Камилә! Хатын-кызга менә мондый җыр җырлау килешми. Зато Линар Яшингә килешә. Бұрылқа барра! Динар! Ильяс, мөмкинме мин җырлыйм? Ой, җырлап торма. Алайса 500 сум әҗәтне кайтар. Ну, җырла инде алайса, Зөлфәт, игълан ит. Каршы алыгыз 500 сум акчаны 0,1 ставка белән әҗәткә биреп торучы Инсаф Габдулгариев. Син нәрсә ансын әйтмә инде? Ну принциплары миңа бара бит аның. Мин КамАЗда юлда эшләп йөрим. Дальнобойщик булам түземсез. Тик тут шатындагы кызлар гына. Абый, абый. Салават абый. Салават абый дигән Салават Фатхудинов җырын җырлар. Походу татар кызы эләкте. Ну хотя без Удмуртия янында каян килгән инде? Инсаф! Нәрсә сөйлисең син? Зөлфәт, соңгы өмет синдә генә. Миндә өмет юк, ә менә татар җырында өмет бар. Достым белән без сарайда ашык тәмәке таттык. Ишек тавышын ишеткәч, ыргытып чыгып качтык. Сарай яна, маллар яна, Зөлфәт! Җиттеме сезгә юкмы? Булды, тәмам шыгырымнан чыгардыгыз. Барысын да үз кулыма алам. Беренче миниатюрны игълан итәм. Егет кызын ресторанга алып килгән. Гафу итегез, ресторанда урыннар юк. Матурым, бәлки туры миңа кайтырбыз. Ну айда. Мансур абый беренче тапкыр секс шоп кибетендә булган. Һәм кайткач авылдашларына сөйли. Я, сөйлә инде, әйдә, нәрсәләр бар анда? Ну, җегетләр, шәһәр халкының фантазиясы шиксез. Бу кибет один-в-один безнең хастабар кибете кебек. Килеп керешкә Венера карап тора. Китсәнә, әллә теге кылый күз Венера инде. Әйе, только кабартылган. Уңа керәсең, көтүчеләр бүлеге. Гел сыбыр 40  кылар гына.
Суға кіресің. Бақшашылар бүліге. Не күреклер саталарымы не? Күреклерін білмейм. Ну, соплары түрлі размерда. Кейт сәні. Шумартылған. Бір бүртік бұтағы yok. Кейт болмас. Ну, шонсы сәйер. Онда цирк отделениесі бар. Клоун бұрыннары сатар. Ей, болашағаны күлдірірмін деп, мен де алған едім. Міне, бұрынға кием, оғызға чө. Бұрынға кием, оғызға чө. Ол алай сәттігі зор бейтлі клоундар үшін болғандыр, еме? Өзі сұрайды. Динар абай, уақыт yok, ішке барасы бар. Кеттік, ішкеміз. Инсаф. Қаралы, сенде изолента бар ма? Нәрсеге сеңа? Ну, Венераның табан астына қауа шығара. Шоны шұрнақ қоясы бар еді. Бар! Айда кеттік! Ола изолента болса айба деме. Һәм инде үзебезнең чыгышыбызны якташыбыз Бийек Габдулла Тукайның, Мөхәммәд Мәгдиевнең, Гариф Ахуновның Сүзләре белән түгел, гади генә тәмамлыйсы килә. Пока. Просто пока. Яны көтелер бездән. Яны туздырабыз дип. Әтияни танышыгыз бу Илдар. Без аның белән өйләнешергә җыенабыз. Ey, татар жігіті екеніз. Исәнмесіз?